Бу кадрларны Казанның Минская урамындагы йортка куелган камера төшергән. Бала 5нче каттан егыла. Ул таш кебек килеп төшә. Болай бәрүледән соң исән калу ихтималы юк диярлек. Үтеп баручылар күреп алганда 3 яшьлек малай инде үлгән була. Менә шушы тирәдә жатты инде ул бала. 5нче этаждан җыелган тәрәзәләр ачык торадыр. Дания Җиһаншина күрше йортта яши. Ул баланың җирдә ятканын үзе күргән. Ашыгыч ярдәм машинасы тиз килде. Тик коткарырлык түгел иде ди. Күршеләр әйттеләр, алар инде беренче мәртәбә генә түгел, тәрәзәне ачып, алар берсесенә берсе менеп, менә шушыннан тәрәзәдән карап тора торган булганнар. Ничә мәртәбә әйттек ди, тәрәзәләрегезне җабыгыз, җыгыласыз. Именно безнең әйткәнне тыңламадылар ди. Теге яктан чыгып төшкән дип сөйләделәр инде. Әнисе чыгып киткән булган күп балалы кешеләр диде. Гаилә бу йортта фатирны арендалап торган. Алар Азия иленнән килгән була. Хатын үзе генә 3 бала үстергән. Безнең мәгълүмат буенча ире төрмәдә утыра. Сабыйларның берсенә 12, икенчесенә 6 яшь. Тәрәзәдән егылганы иң кечкенәсе. Алар өйдә ялгыз калган була. Әниләре эшкә киткән. Әлеге очрак буенча саксызлык сәбәпле үлемгә китерү мәддәсе буенча җинаять эше кузгаттылар. Прокуратура килеп чыккан хәл буенча тикшерү эше башлады. Беренче мәгълүмат буенча егылып төшкән сабый тулы булмаган, күп балалы гаиләдә тәрбияләнгән. Фатир арендалап торган. Хәзер күзәтчелек ведомствосы бәлек булмаганнар белән нинди профилактика чаралары уздырылганын да тикшерә. Шундый ук хәл Алабуга шәһәрендә дә булды. 3 яшьлек кыз 7нче каттан егылып һәлак була. Ул чебен-черкиләрдән саклаучы сеткага таянган, әмма конструкция аның авырлыгын чыдата алмый. Бала егылып төшкәндә әнисе кер юа торган була. Әтиләре эштә калган. Әлеге очрак буенча да җинаять эше ачылды. Самым простым для установки элементом детской безопасности является ручка с ключом. Белгечләр мондай аяныч хәлләрне булдырмый калу өчен тәрәзәгә махсус бикләр урнаштырырга киңәш итә. Әйтик, гади генә ачкыч белән бикләп куя торган җайланмалар нибары 150, махсус тоткалар 300 сум тора. Интернеттагы игъланнар сайтында аларны хәтта 10 сумга табарга була. Эта тема стала очень актуальной. Соңгы елларда бу тема бик актуаль. Һәр икенче сатып алучы диярлек махсус куркынычсызлык җайланмасын сорый. Аны урнаштыру да авыр түгел, һәр ата-ана булдыра торган эш. Бикнең тагын бер төренә шундый махсус тростан гыйбарәт. Аны пластикка гына түгел, инде агач яки алюмин тәрәзәләргә дә куярга була. Аның үзенчәлеге дә нәкъ менә шунда. Ачкыч белән шулай бикләп куясың, һәм соңыннан баланы берничек тә ача алмаячак. Белгечләр бала өйдә чакта тәрәзәләрне киң итеп ачмаска, тәрәз төбенә уенчыклар тезеп куймаска, эш белән мәшгуль булып, сабыйларны ялгызын гына калдырмаска киңәш итә. Балаларның карарга кирәк и все. Игътибарлырак булырга. Да. Тун булса, значит, бер хәл бар. Так что балаларга карарга кирәк обязательно. Ни в коем случае не оставлять их одних. Балаларны бер кайчан да үзләрен генә калдырмаска кирәк. Сабыйлар хәзер бик шук. Чит эшләр белән мәшгульсең икән, тәрәзәңне бөтенләй ябып куй. Балаларның тәрәзәдән егылып төшү очракларының күпчелеге җәйге эссе чорга туры килә. Узган ел шундый 20 факт теркәлгән. 18 сабый тән җәрәхәтләре ала, 2се үлә. Инзилә Хөсәенова, Ләйсән Сәетова. Яңа гасыр каналы.